Факил Сафин, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы. Габдулла Тукайның тәэсир шигыре. Гомернең иң читен, уңгайсыз бер минутында, әгәр янсам каты хәсрәт вә кайгының мин утында, укыйм тиз-тиз күңелдән бер гаҗәеп сүрә Коръәннән. Газаплар мәгънәви бер кул илән алынадыр җаннан. Оча дилдә бөтен шик-шөбһәләр, һәм мин җылый башлыйм. Яңакларны мөкатдәс күз яшемлә энҗели башлыйм. Бөтенләй сафлана күңелем. Укыйм иман, булам мөэмин. Килә рәхәт җиңеллекләр, хәләс булам авыр йөкдин. Ходай, син тыйган эшләр тәмам әктәк вә әгъбтәр дим. Иям баш сәҗдәгә, Аллаһы хак, Аллаһу әкбәр дим.